Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыба кайбер темалар турында. Татарстанда Африка чумасына каршы 6 меңнән артык дуңгыз юк ителгән. Тукай районында нинди чаралар күрелә? Шоңгы спорт комплексы төзелде, җәяүлеләр паркы ачылды, Габдулла Тукайга һәйкәл куелды. Тукай районында истәлекле урын барлыкка килде. Татарстанда 6 меңнән артык дуңгыз юк ителгән. Республикада бер үк вакытта Африка чумасының 7 учагы ачыкланды. Берничә көнлек кенә исемлек Чистай районы белән тулыланды. Күзәтү зонасына күп кенә торак пунктлар эләккән. Дуңгызларда Африка чумасы үтеп кермәсен өчен Тукай районында нинди чаралар күрелә? Ветеринарлар белән бергә хезмәттәшебез Иске Җирекле авылына чыкты. Анда белгечләр куркыныч чир булуын яки геномының булмавын лабораториядә тикшерү өчен кан алу үткәрде. Бу хайваннар бер кайчанда урамга чыкмый дип сөйли аларның хуҗасы Борис Бохаров. Вольерда гына яшыйлар, аларны ишек алдына чыгару җиңелләрдән түгел. Бер дуңгыз гына разведкага чыга, тик 1 минуттан кире кайта. Әйтерсең, ул да куркыныч янавын туя һәм һәр торган җиреннән китәргә ярамаганын сизә. Они просто живут в клетке и никуда не уходят. Дезинфекцию делаем постоянно, одежду меняем, спецок. Хотели их выгнать во двор. Не смогли, они же покраснели, стресс у них сейчас. Дуңгызларга чираттагы тапкыр ветеринарлар килде, малларны контрольдә тоту көчәйтелде. Республикада дуңгызларда Африка чумасы чыганаклары ачыклануга кадәр дә Тукай районында җентекле мониторинг үткәрелә. Дуңгызларның сәламәтлеге бәяләнә иде. Белгечләр буклетлар тараталар, консультацияләр үткәрәләр. Чираттагы тикшерү, анализ өчен кан алу. Тик ветеринарлар проблема белән очраша. Тукай районының күп кенә кешеләре дуңгызлары булуын яшерәләр. Они скрывают, они боятся. Как вот в старые времена всегда говорили, вот пришли, записали поголовье, потом придет какой-то определенный налог. Но на сегодняшний день такого нету. То, что проводится и мониторинг, забор крови, он абсолютно бесплатный. И мониторинг самого исследования, оно абсолютно бесплатное. Это все делается для того, чтобы мониторить ситуацию в районе. Булар барысы да Африка чумасының Тукай районы территориясенә үтеп керүенә юл куймасы өчен гына башкарыла дип ышандыра белгечләр. Бу юнәлештә эшләр дәвам итәчәк. Ветеринарларга дуңгызларның төгәл санын исәпләргә, тикшерү уздырырга кирәк булачак. Кан алуга килгәндә нәтиҗәләр киләсе атна башында билгеле булачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8-939-311-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки, нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Тукай районында истәлекле урын барлыкка килде. Яңа поселогында мәдәният йорты яңартылды. Шоңгы спорт комплексы төзелде. Җәяүлеләр паркы ачылды. Шулай ук Габдулла Тукайга һәйкәл дә куелды. Бу районда шагыйрь хөрмәтенә куелган беренче монумент. Бистәнең төзеклеген Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов шулай ук аның белән бергә безнең төшерү төркеме дә бәяләде. Тукай районы Татарстанда район үзәге булмаган бердән-бер муниципаль берәмлек. Шул ук вакытта ул республикада иң зурлардан санала. Аның территориясендә 88 торак пункт бар. Аларда 41 мең кеше яши. Мәдәният йорты барлыкка килү муниципаль берәмлек үзәген булдырырга зур адым булды. Бик күп район үзәкләрендә менә шушындай ук мондый дәрәҗәдә эшләнгән эшләр булмаска мөмкин биредә. Спорт өчендә, ял итү өчендә, халыкка менә паркы да, башкасы да, шаңгы юллары да дип әйтик, менә мәдәният йортында нинди мотор капиталь ремонт эшләнгән, бөтен җиһазлары белән яңартылып. Яңа поселогында шаңгы комплексы оештырылган. Анда дәресләр җәй көне дә уза. Моннан тыш Тукай районында әлегә кадәр Габдулла Тукайга багышланган бер һәйкәл дә юк иде. Хәзер татар язучысының монументы мәдәният йорты каршындагы паркта әллә каян күренеп тора. Ата-аналар да өлгереп килә дип әйтәсем килә. Әкренләп инде алар үзләренең балаларына үзләренең туган телләрен өйрәтергә теләк белдерәләр.
һәм аларда шушындай хаҗәт барлыкка килде. Менә минем балам менә татар классында татар телендә укырга тели дигән. Шуңа күрә без мәктәп директорлары белән сөйләштек. Безнең урысча уку бара торган мәктәпләрдә дә менә әти-әниләр белән сөйләшеп бергә татар класслары ачыла. Моннан тыш Тукай районында бар җирдә дә мәктәпләр төзелә һәм ремонтлана. Яңа уку елы башлана. Князевода районда иң зурлардан саналган реставрацияләнгән уку йорты ачыла. Яңа учреждение шулай ук Шилнәбаш авылында, Новотроицк авылында 220 урынлык балалар бакчасы барлыкка киләчәк. Айзилә Шәймөхәммәтова, Руслан Бикмөхәммәтов, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Агымдагы елның май айында безнең редакцияга 53-21 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Алар безнең Ишегалды республика программасы буенча үзгәрешләрдән канәгать түгел иде. Шулларның сүзләренә караганда, машиналар йөрү өлешен тарайтканнар, парковка урыннары саны кимегән. 2 айдан артык вакыт узды, төшерү төркеме янә 53-нче комплекста булып кайтты. Җирдә халык һәм төзүчеләр арасында уртак тел табылганмы? Толырак алдагы материалда. Үзгәрешләр безнең Ишегалды программасы кысаларында башкарылган. Халык машина юлы кичерәюгә канәгатьсезлек белдергән иде. Аны кабат 12дә 5 метрга кадәр киңәйткәннәр. Автомобильчеләргә ошамаган бетон ярым сфералары да алганнар. Парковка урыннары саны арттырылган. Төзүчеләргә кайбер эш төрләрен үзгәртергә туры килгән. Әмма моның өчен 53-21 йортында яшәүчеләр ремонтчылар хөрмәтенә бәйрәм итү программасына да үзгәрешләр керткән. Пироглар пешерделәр, плов пешерделәр. Һәм инде алар хәтта менә шушы концерт программасының эштәлегенә дә игътибар иткәннәр. Безнең бүгенге көндә җылы яктан килгән хезмәткәрләр эшли бу бригадада. Һәм әрмәннәр, үзбәкләр аларны искә алып, менә алар телендә матур җырлар һәм биюләр бүген оештырылды. Менә шулай аңлашылмаучанлыклар аша үзгәрешләргә кадәр төзүчеләр безнең Ишегалды программасы тәмамлануга шат, җирле халык аларны фикерләрен ишетүләреннән канәгать. Очень приятно, что эти дороги такие прямые стали, можно и на тележке проехать, и инвалидам пройти. Ну, нас все устраивает. Лично меня все устраивает. Спасибо большое строителям. Все хорошо сделали, тротуары широкие, дороги новые, парковочных мест добавилось. Ну, были плохо ходить было уж вот нам с палочкой-то, а сейчас с закрытыми глазами иди. Автозавод районында быел республика программасы буенча барлыгы 40 Ишегалды ремонтланачак. 53-нче комплекста алар 12. Бирдә 7 меңгә якын чаллылы яши. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Нормаль тормышка әйләнеп кайтардылар. 2нче шәһәр хастаханәсе табиблары Мариупольдан килгән хатын кызга бил өлешендә бүсерне алу буенча операция уздырдылар. Хәбәрчебез теманы дәвам итә. Татьяна Ивановна Мариупольдан Яршоллыга яз көне килгән һәм хәзер Жемчужина шифаханәсендә яши. Шушы көннәрдә ул сугыш ветераннары госпитале каршындагы шифаханәгә аркасында авырту өянәге белән мөрәҗәгать итә. Тикшерү нәтиҗәсендә табиблар бил өлешендә бүсер диагностикалый. Хатынны 2нче шәһәр хастаханәсенә җибәрәләр. Большое спасибо, благодарность за понимание, за отношение ко мне. Вообще, ребята, молодцы. Так и держать. Больница на высоком уровне. Все медсестры. Им благодарность очень большая тоже. Операция сәгать ярым дәвам итә һәм профессиональ хирурглар ярдәмендә уңышлы уза. Хәзер ханым үзен яхшы хис итә. Особенностью данного случая являлось нетипичное межреберное расположение грыжевого дефекта. И задачей заключалась, чтобы это не повлияло никак на качество жизни. То есть, говоря простыми словами, чтобы пациентка после операции и дальше по жизни могла дышать полной грудью. Хәзер хирург хатын кызны амбулатор рәвештә күзәтә. Үз-үзеңне яхшы хис итүгә карамастан, табиблар диспансерлаштыруны даими рәвештә узарга кирәклеген искә төшерә. Кеше үзен сәламәт дип санаса да, тикшерүне вакытында еш кына хроник авырулар ачыклана. Аларны иртә стадияда дәвалау нәтиҗәле. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. МГЛУ имени Добролюбова ждет абитуриентов. Изучение 3 иностранных языков на любом направлении подготовки. Ждем вас в приемной комиссии по адресу улица Минина, дом 31А. МГЛУ – ваш путь к успеху.
Кабинет женского и мужского здоровья. Узкие специалисты. УЗИ, ЭКГ, Холтер. Процедурный кабинет. Все виды анализов. Ваш доктор. 910 322.